Хәермесез Мәйдан каналын караучы хөрмәтле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм аның мөхәррире мин Эльвира Шакирова. Хит парадта катнашучыларның урыннары атна сайын үзгәрә тора. Көрәш кызганнан-кыза бара. Җиңүче исеменә кем лайык булыр? Бәхет кемгә елмайыр? Монысын бары тик сез хәл итәсез. Яраткан җырыгыз өчен Мәйдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез. Ә без башлыйбыз. Рамил Хәйретдинов отпуск ялына чыккан. Өй мәшәкатьләре белән йөрим, Рамиләгә булышам, балаларны озатып каршы алам. Октябрь уртасында туганнар белән ял итәргә барырга тиеш идек, әмма билгеле сәбәпләр аркасында килеп чыкмады. Бәлки бераз соңрак барырбыз дип өметләнәм. Иң мөһиме, ил көннәребез тыныч булсын, диде Рамил. Dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk, tiksin tiksin diye. Dibe dibe yürek, yaşar eşin jirde, tiksin tiksin direk. Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözle girek tüterge Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin direk Aşağılarda matürünler üsse yemli şeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin direk Başlar irten sayrı unut dalga direkte Kış günelin anlar için mınlar girek yürekte Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin direk Tiksin tiksin diye Dibe dibe yürek Yaşar eşin jirde Tiksin tiksin direk Моннан берничә атна элек Лилия Хәйруллина күзе авыртып ширләде. Күзсез кала яздым дигән иде ул. Иптәш кызы аңа синдә бозым бар, бүләк итеп бирелгән бар нәрсәне дә ташла дигән. Күз тию, бозым һәм башкалар кешегә ясала торган иң начар нәрсәләр. Иҗат кешеләре аеруча буларга дучар була, диде Лилия.
Зәринә Хәсәншина әниләр турында бик матур җыр иҗат иткән. Бу җыр күптән язылырга тиеш булгандыр. Тик никтер бу тема тапталган кебек тоелды. Кабат тусам да, әнигә тәңгәл була алмавымны таныйм, саклыйм, горурланам. Минем әни 3-4 сәгать йоклап, гаиләсен, мал-туарын, 25 сутый бакчасын гөл итеп тоткан, бер кайчан зарланмаган шәхес ул ди Зәринә Хәсәншина. Балашағым, ялқынларға илтіп салашағым, мен яшәгән утлы гомерләрнең юлларында түгелеп калашағым. Юлларында түгелеп калашағым. Юлларында түгелеп калашағым. Балашағым, гомер буе сата барашағым, картлыгымда ишек кагашағым, ләйсән булып жанга тамашағым. Ләйсән булып жанга тамашағым. Ләйсән булып жанга тамашағым. Йөгереп лә йөри балашағым, көннәремнең ағы карасында, безнең җаннар гомер буе юлда, шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Шәһәр белән авыл арасында. Йөгереп лә йөри балашағым. Лайыклы хит кунагы татар эстрадасының скрипкада уйнап җырлый торган бердән-бер музыканты Иркә Гайны Мөхәммәтова. Сәлам, Иркә. Исәнмесез? Ничек хәлләр, Иркә? Аллаһка шөкер, барысы да яхшы. Шулай булсын, Иркә, син иҗади гаиләдә үскәнсең. Үзеңне сәхнәдән һәм гомумән скрипкадан башка күз алдына китерә аласыңмы? Юктыр инде, хәзер бит 20 яшьләрдә булсам, мәсәлән, уйлар идем, ничектер бөтен юлдан китәргә була дип. Хәзер юк инде. Бәләкәйдән скрипкада, әтием дә скрипкада, минем теләге бар бит инде. Көтә иде ул Иркә тугач скрипкага китәчәген бит инде. Син туганчы инде, син киләчәгеңне билгеләп куйган име әтиәнең. Әйе. Шуңа күрә юк скрипкасыз күрмим. Иркә, менә бүгенге көндә төп эшең бармы синең һәм аннан кала тагын кайларда эшлисең? Төп эшем юк. Менә
менә шул күп төрле мәҗлесләрдә чыгышлар ясыйм. Һәм инде төрле проектларда катнашып, һәм студияларда бэк-вокал, скрипка яздырам. Эшем шул. Әле бит әле синең дуэтың да бар. Әйе, менә төрле проектлар. Айгөл белән, Айгөл Әйе. Зайнуллина белән. Ишеткәнебез бар. Джус дигән. Иркә, бер юлы скрипкада уйнап һәм җырлавы кыен түгелме? Нык кыен. Чөнки менә бу связкалар, алар кибә скрипкада уйнаганда, алар шулай ук җырлый, шулай ук напрягаться итә. Җырчыларны кысыман, шуңа күрә тамак нык кибә. Шуннан соң җырларга кыен. Ну, килеп чыга инде ничектер. Сиңа скрипкада уйнау барыбер җиңелрәктер җырлауга караганда. Мин бит профессионал җырчы дип үзем вообще кычкырып әйтә алмыйм үземне җырчы дип. Мин музыкант дип үземне күрәм һәм композитор, музыкант. Шуңа күрә миңа җырлау авыр дип әйтә алмыйм мин. Мин теләгәнчә ирек белән җырлыйм, рәхәт булсын өчен. Күңелең кушкан. Әйе. Соңгы тапкыр кайчан җыр иҗат иттең? Мин соңгы менә 7 еллап иҗат итмәдем бер җырда. Ничектер авыр вакыйгалар да булып, ничектер тормышлар. Шуннан иҗат итмәдем, тик менә шул скрипка белән генә ниндидер инструменталь әсәрләр ясадым. Иркә, син менә халык җырларын яңа яңгырашта тәкъдим итәсең. Халык аларны ничек кабул итә, тәнкыйть итә, ишетергә туры киләдер инде. Кызык ул халык бүленә шундый ике категориягә, өлкәннәр һәм яшьләр. Өлкәннәргә җитми кала минем менә шул сузып, матур иттереп, алар ничек ишетеп ияләшкән, шулай иттереп ишетеп, алар җитмәде безгә диләр. Яшьләргә инде ошый, аларга ошый, алар килеп сорыйлар күбесе, бу нинди җыр булды дип инде. Уйлыйлар күбесе, мин язгам дип әйтәм, юк, мин горурланып әйтәм инде. Татар халык менә шундый җыр дип, у дип уйлыйлар да. Үзегез яздыгыз дип уйлаганда мен әйтәм, юк, менә бу татар халкы, калганы менә үзем уйлап чыгарам, импровизация дип атала инде. Димәк, син яшьләрдә әле кызыксыну да уята беләсең. Менә мин шуның өчен шулай яздырам да инде аны. Яңартып. Әйе. Яшьләргә якынаерга Әйе. теләп. Без синең машина йөртергә яратканыңны беләбез. Моннан тыш тагын нинди хоббиларың бар, без белмәгән? Элек бадминтон уйныйдым бик яратып. Балык тотарга. Ансын беләм. Нык яратам. Ансын беләм, социаль шелтәрләрдән күреп беләм, син балык тотарга яратасың. Нык яратам, минем бала тапканчы 3нче разряд булып калды минем. Күтәрәсе идем аны беренчегә, хәтле, тик менә кызым туды. Аның махсус курслары бармы әллә соң? Курслары түгел, соревнованиеда, спортивный рыбалка. Ярышлар. Әйе, ярышлар. Аның шул спортивный ярышларда күбрәк йөреп, беренче, икенче, өченче урыннар алып, шунда разряд күтәрелеп бара инде әкренләп. Бу спорт төрендә хатын-кызлар күпме? Юк. Бездә шәһәрдә 2-3. Һәм шулар арасында син. Аның бүленә бит әле ул кемнеңдер спиннинг, кемнеңдер фидер. Фидер буенча кызлар бар анда. Анда бар бик яхшы беләм Ләйсән исемле кыз. Ул беренче урыннар алып, аны бөтен Рәсәй белә инде ул кызны. Безнең теге Кабан елгасында, мәсәлән, шундый бәләкәй мондый укуллар тотып. Димәк, синең белән мастер-класска барырга була икән, әйме? Җәй көне. Буладыр, әйе. Син романтик кешеме? Свиданиялар яратасыңмы, чәчәкләр? Мин һәр 17 ел кияүдә свидание дигән бер Ирең оештырмыймы романтик кешеләр? Һәрбер кешедә дә бардыр ул романтик, әзмәс булса да. Бигрәктә иҗат кешесендә, әйме? Әйе. Миңа мәсәлән, урманында шундый нәрсә кирәк, менә шунда йөреп алып, ниндидер көйләр тыңлап, хисләнеп, бер нәрсә иҗат итәсең. Ирем теге чәчәкләр бүләк итә. Була романтик. Мәсәлән, күптән түгел мин уянганда бер роза чәчәген шулай куйды да, мин уянганны күрде дә, уянганны күрсә, ул әйтә, күзеңне ачма ди.
Сиңа сюрприз ясаймы шулай? Имеш ул исен сизеп, мен күзне ачам да. Менә Шундый бит. романтик әйе. Романтик иртәләр, иртәнге ашлар. Без теге просто шоу йөрибез бөтен һәр тормыш шундый, шуңа күрә онытыла ул әзрәк. Тик менә Харискә төшердегез. Романтик ниләр була. Иркә, әйдә мәйданны караучыларга җырлы сәлам юллыйбыз. Минем бер җыр бар. Менә хәзергә туры килә хәзерге вакытка, көзгә дип әйтим. Милләшкәем моңсуланма язларың, әле алда сөйелерсең, сөйенерсең җирдә. Мәхәббәт барда. Мин дә беләм сүзләрен. Кушылып җырладым. Афәрин, бик матур җырлыйсың, тавышың шундый моңлы. Сине күрү безгә бүген шат идек. Әңгәмәң өчен бик зур рәхмәт. Сезгә дә рәхмәт чакыруыгызга. Сиңа уңышлар теләп саубуллашабыз. Рәхмәт, исән сау буласыз. Sandığaçlar iyələşkən su içərgə miləşdən Sağnalarım bətər idi seni görüb söyləşsəm Talla, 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 talla yeyge billəgim Niyə talla, niyə yana ikən minim yürrəgim Talla, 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 talla yeyge billəgim Niyə talla, niyə yana ikən minim yürrəgim Dilge basma saldım kayınını saylap kına Yanlarına varır idim hoş bulup sayrap kına Dalla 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 ige billegim Nige dalla nige yana iken benim yüreğim Dalla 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 ige billegim Nige dalla nige yana iken benim yüreğim Ağıydın suğu tibirələ Vurdasını da sal bulsa Suğa salsanı qalqıb Şığar bizgə nasib yar bulsa Dalla, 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 dalla Ige billegim Niye dalla, niye yana ikən minim yüreğim Dalla, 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 dalla Ige billegim Niye dalla, niye yana ikən minim yüreğim Dalla
Арсен Камакаев 9-нчы сыйныфта укыганда бер егетнең гитарада уйнаганын күреп, шуның гитарасын 1 кило алмага алган. 2 көн дигәндә гитарада уйнап җырлый башладым. Туган ягым Пермь краеның Барда авылында музыкаль проект оештырып, үзем дә иҗат иттем. Талантлы яшьләрне дә шунда чакырдым, ди Арсен Камакаев. Күрмей тұрсам да, көңіл сағышларға тара. Асыл құшым сенің білім, яқыная хаман ара. Құшақ жайып, шат елмайып, атлайсың сен мен атаба. Нұр сейбәсің сен дүнияға, Қарашыңнан гүлләр тама. Құшақ жайып, шат елмайып, атлайсың сен мен атаба. Нұр сейбәсің сен дүнияға, қарашыңнан гүлләр тама. Қарашыңнан гүлләр тама, яратуға юк шик шама. Бәгіркәйім жан кисәгім, мәхәббәткә мине қама. Құшақ жайып, шат елмайып, атлайсың сен мен атаба. Нұр сейбәсің сен дүнияға, қарашыңнан гүлләр тама. Құшақ жайып, шат елмайып, атлайсың сен мен атаба. Нұр сейбәсің сен дүнияға, қарашыңнан гүлләр тама. Күзләремә иркем қара, ушақ болып сөю яна. Икәү бергә булсак кына, бәхетлеләр без дөньяда. Құшақ жайып, шат елмайып, атлайсың сен мен атаба. Нұр сейбәсің сен дүнияға, қарашыңнан гүлләр тама. Құшақ жайып, шат елмайып, атлайсың сен мен атаба. Нұр сейбәсің сен дүнияға, қарашыңнан гүлләр тама. Нұр сейбәсің сен дүнияға, қарашыңнан гүлләр тама. Илназга кияүгә чыгармын дип бер дә уйламаган идем, ди Гүзәл Идрисова. Ул минем өчен җилбәзәк, мактанчык кебек тоелды. Юмартлыгы белән үзенә каратты. Күчтәнәш яки бүләксез килми иде. Төркем өчен дә акчасын кызганмады. Табынга гөл төрле тәм-томнар алды. Тормышка планнар төзеде. Үз йортын булдырырга хыялланды. Төпле фикерле егет икәнен белгәч, очрашырга ризалык бирдем, ди Гүзәл.
чын булса, гомергә бер була. Син минем нәкъ шундый җан кисәк. Син минем бәхетем, бәхетле һәр көнем. Син кирәк, син кирәк, син кирәк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Сулаған һавадай син кирәк миңа. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк шуны бел, син кирәк һәр мизгел. Мин синсез сагышлы җыр гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр вакыт, син кирәк һәр кайда. Син кирәк һәр сәгать, һәр минут. Минутлар кайчакта сәгатьтәй тоелса, шул чакта син генә юк та юк. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут. Син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Син кирәк, син кирәк, син кирәк шуны бел. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Мин синсез бер ялгыз җан гына. Лилияна Газизова Мәскәүдә Минута славы тапшыруында катнашуын сөйләде. Артык өметләрсез кастингка заявка җибәргән идем. Берничә айдан соң инде онытылып беткәч, җавап хаты килеп төште. Ике дә уйламый шундук Мәскәүгә кузгалдым. Анда чит ил җырын башкардым. Шоуда катнашуыма сөендем. Танылган шәхесләр белән якыннан аралаштым. Минем өчен бу зур тәҗрибә булды, ди Лилияна. Каршы барам, буйсындырып кыя ташны. Кылыч кисмәс, күзләр тимәс, гарар тотып газиз башны. Барам, барам, юллар буйлап, йөрәгемдә якты бакыш. Барам, барам, таңнарымда бәхет юра. Сәвәмә бирәр дәрман, яратуда минем көчем, яратуда минем дәвам. Барам, барам, юллар буйлап,
Гөлнара Габидуллина үзе турында булай ди. Мин һәр чак позитив рухта, һәр кемгә ачык. Күңелемдә начарлык юк. Мин артык җаваплы кеше, барысын да җиренә җиткереп башкарам. Үземә кирәгеннән артык таләпчән. Менә шушы ягымны бераз үзгәртер идем, диде Гөлнара. Бәгыреңдә җаның туңса, көннәреңнең төсе уңса, галәмдә мин барын онытма. Яныңа дип йөгерермен, хисләреңә түгелермен, сагышларга гына юлыкма. Җылытырмын, юатырмын, ихлас янып яратырмын, сөеп туймас кешем сине генә. Язмышлардан сұрап көтіп, мәңгі яратушың мине генә. Йылдызларың сүрелсә дә, кара болыт күренсә дә, ай яктысын бергә эзләрбез. Шәмнәреңә ут кабызып, өметеңә нур тамызып, бер учакта янып көярбез. Җылытырмын, юатырмын, ихлас янып яратырмын, сөеп туймас кешем сине генә. Күңелеңә кояш элеп, язмышлардан сұрап көтеп, мәңге яратушың мине генә. Тетрәндерсә яшәүләрең, сызландырса күкрәүләрең, мин бар җирдә җаным онытма. Ашыгам мин синең янга, төшләремне ялгап таңга, яшәүләрдән генә сулыкма. Җылытырмын, юатырмын, ихлас янып яратырмын, сөеп туймас кешем сине генә. Күңелеңә кояш элеп, язмышлардан сұрап көтеп, мәңге яратушың мине генә. Күңелеңә кояш элеп, язмышлардан сұрап көтеп, мәңге яратушың мине генә. Мәңге яратушың мине генә. Лайыклы хитта кунакта хит парадның иң яшь катнашучысы Милада. Сәлам, Милада. Исәнмесез? Ничек хәлләр, Милада? Укулар барамы? Аллага шөкер, укулар бара. Тиздән каникуллар башланачак. Моны барлык укучылар да көтә дип уйлыйм. Милада, үзең белән якыннан таныштыр әле. Кайда, нинди гаиләдә туып үстең, кайда белем аласың? Мин Казан шәһәрендә тудым. Минем әтием рус, әнием татар. Мин Казан шәһәрендә 18-нче мәктәптә укыйм. 10-нчы сыйныфта укыйм, 5-легә генә укырга тырышам инде. Мәктәпнең тормышында иң актив катнашам. 5 билгеләренә генә укыйсың. Әйе, Яраткан фәнең бармы? инглиз теле әлбәттә. Әлбәттә инглиз теле. Яратмаган фәнең? Анда юкмы? Юк. Барысын да яратасың. Әйе. Ярый, музыка белән ничә яшьтән шөгыльләнә башладың? Мин кечкенәдән җырлыйм. Әни әтием моны күреп, мине 6 яшьтә вокалга бирделәр. 6-нчы класстан бирле мин яраткан укытучым Гөлнара Габидуллина белән вокал белән шөгыльләнәм. Без җырлыйбыз. Бүтән гаиләгез белән җырлыйсыз. Әйе. Эстрадада яраткан җырчыларың бармы? Гөлнара Габидуллинадан башка.
Әйе, минем яратканнарым бик күп, ләкин Салават Фатхетдинов һәм Гүзәл Уразова иң яратканнарым. Алар мине бик дәртләндерә. Кем белә дуэт җырлар идең? Салават Фатхетдинов белән. Хыялларың чынга ашсын, бик шәп хыял бу. Милада, дусларың күпме? Һәм гомумән синең өчен нәрсә ул дуслык? Дуслык тормыштагы иң кыйммәтле әйберләрнең берсе. Минем дусларым бик күп, ләкин алар арасында өчесе генә иң якын. Минемчә, чын дус сиңа бер нәрсәгә дә карамастан ярдәмгә килә алучы кеше. Менә шулай. Дусларың исемнәре ничек? Ясмина, София һәм София. Без аларга сәлам юллыйбыз, бит. Милада, син менә сәяхәт итәргә яратасыңмы һәм гомереңдә иң онытылмаслык сәяхәт? Без гаилә белән бик күп сәяхәт итәбез, ләкин миңа Алтай якларында узган сәяхәт бик ошады. Анда искиткеч табигать, тау рельефы һәм матур күк йөзе төсендә Катунь елгасы ага. Искиткеч. Минем дә хәшендә барып кайтасым килде. Милада, менә дөнья күләмендәге зур бәйгедә катнашсаң, син анда нинди җыр башкарыр идең? Әлбәттә, мин укытучыма дип аталган үз җырымны тәкъдим итәр идем. Һәр кешенең тормышында укытучы зур әһәмият уйнады. Ул фәннәр өйрәтеп кенә калмады, тормышта да туплаганырга ярдәм итте. Шуңа күрә минем җырымны тыңлаганда кешеләр укытучыларын искә төшерә һәм аларга барысы өчен дә рәхмәт белдерә. Синең сүзләрең белән килешмичә мөмкин түгел. Әйдә, менә хәзер үк тамашачыларга бу җырдан бер өзек башкарып үтәбез. Әйдә. Мәктәп дәрес укытучы, күңелдә нәфесләр, һәр кемнең дә күңелендә сакланадыр бу хисләр. Укытучым, бәйрәм белән гөлләмәләрем сезгә, телим саулык, ак бәхетләр, уңышлар үзегезгә. Афәрин, Милада, бу җыр барлык укытучыларга да бездән зур сәлам булып яңгырасын, шулай бит? Милада, әңгәмәң өчен, килүең өчен сиңа бик зур рәхмәт. Сине күрүебезгә шат идек. Сиңа укуыңда, иҗатыңда зур уңышлар теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Укытучым, бәйрәм белән
Казан шәһәр филармониясында эшләүче Гөлнара Мулланурова Алладин Буду музыкаль әкиятендә Жасмин ролен башкарачагын әйтте. Хәзерге вакытта репетициялар бара, ролемне өйрәнәм. Мин күбрәк характерлы рольләр яратам. Комик персонажларны уйнау ошый, тискәре рольне уйнарга теләр идем, диде Гөлнара. Таулар күшәр урынынан, бик-бик теләсәң күзләреңне йомда телә, йөрәгеңне ачып синнән булмас диюшегә. Бер дә карама, алга гына карап атла, сиңа юллар ачып. Хыялым, шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине, хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине. Син хыялый алай булмай, шак-шак торасың, бераз җиргә кайтып та тор. Татлы төшеңнән тормыш хыяллардан тормай. Уян дисәләр, белмә, ишетмә, тыңлама, оялма хисеңнән. Хыялым, шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине, хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине. Пышмагында синең татлы тышың булып, һәр төн кергәне бер кайчанда уйларымнан. Җибәрмәм сине, сине җибәрмәм хыялым, өнемдә күргәнчә хыялым. Шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине, хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине, хыялым. Шынга ашарсыңмы, җилгә очарсыңмы хыялым, калдырма мине, хыялым. Акылдан яздырып бик якын булырсыңмы хыялым, сынама мине. Ашарсыңмы хыялым, калдырма мине. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам, дуслар. Дөньяларыбыз тыныч, имин торсын. Иң мөһиме, якыннарыбыз исән сау булсын. Күңелегез тулса да, куанса да, безнең каналны карагыз. Мин Эльвира Шакирова һәм безнең иҗат төркеме сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.